Рамазан айының соңгы көннәрендә Саба урта мәктәбендә 500 укучы өчен ифтар үткәрелде. Ул Саба районы мөхтәсибәте, район хакимияте, район мәгариф идарәсе тарафыннан оештырылды. Рамазан барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, күркәм сыйфатлар белән байыту ае. Ураза тотучыларның саны да елдан-ел арта бара. Алар сафына укучы балаларның да кушылуы аеруча куанычлы. Саба урта мәктәбендә үткән ифтарга килгән һәр укучы өчен быелгы Рамазан ае кадерле дә истә кала торганда булган. Кемдер беренче мәртәбә ураза тоткан, кайберәүләр намазга баскан, бу айда үзара дуслыклары да ныгыган. Ураза тотурга мине классташ кызларым юрады дип әйтәсе килә инде шул. Шулардан күреп, ураза тотурга тәвәккәлләдем. Беренче көннәрне авыр булды, аннан соң инде җиңеләйде. Мин ураза тотуыма бик шатмын. Икенче ел тотам уже уразаны. Үземнең теләгем белән тотам. Мине дә шул ролине әйтеп киткәнчә классташ кызларыма ияреп, ураза тотырга кирип киттем. Ураза тотып. Укучылар өчен ифтарны Саба гимназиясендә белем алучы бер туган Сафия, Айша, Камоловлар Коръән сүрәләре укып башлап җибәрделәр. Камоловлар райондашларыбыз өчен үрнәк гаилә. Балалар кече яшьтән үк дини тәрбия алып, төрле бәйгеләрдә катнашып үсәләр. Без өйдә 5 кеше, безнең бөтен кеше ураза тота, безгә авыр түгел. Бәйрәмгә килүчеләр алдында Саба районы мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов чыгыш ясады. Аннары сүз яшьләр эшләре буенча мөхтәсиб урынбасары Алмаз хәзрәт Галимҗановка бирелде. Ул балаларга ураза тотуның әһәмияте, файдасы, кыйммәте турында сөйләде. Рамазан ае ризыктан тыелып тору гына түгел, һәркем үзендә сабырлык, әдәплелек сыйфатларын тәрбияләргә тиешлегенә басым ясады. Укучылар белән эшләү аудиториясе, алар белән эшләү схемасы инде олы кешеләргә караганда бүтәнрәк, чөнки балаларның кабул итү, ягъни мәгълүматны гомумән дини булган безнең постулатлар дип әйтик, аларны кабул итү безнең аерымрак. Шуңа күрә алар белән эшләү өчен аерым бер психологик алынмалар кирәк. Шул сәбәпле менә бу ифтар безнең алар балалар өчен бигрәк тә яхшы, чөнки безнең өчен дә яхшы. Без шушы ифтар аша алар белән аралашып, сөйләшеп, үзебезгә якынайтып, аларны инде шушы мәчетләребезгә, намазларга, бүтән төрле дини йолаларга чакыра алабыз. Саба гимназиясеннән ифтарга 124 бала килгән иде. Биредә укытучы булып эшләүче Алина Гафиятова Рамазан аена укучыларыбыз бик җаваплы карый. Бу айда аларның тәртибе дә уңай якка сизелерлек булып үзгәрә дип үз фикерләре белән уртаклашты. Әлбәттә, Рамазан аенда безнең атмосфера күпкә тынычрак дип әйтәрем. Укучылар бер-берсенә күбрәк хөрмәт белән карыйлар. Шактый гына укучыбыз укытучылар белән берлектә ураза тоттылар. Монда әлбәттә гаиләнең йогынтысы да көчле, әтиянең тәрбиясе. Шуңа күрә укучыларыбыз булдыра алганча, кешеләреннән килгәнчә диндәге булган кешеләргә ярдәм итәргә тырыштылар. Бәйрәмне алып баручы Алиса Гыймадиева укучыларның үзләренә дә сүз бирде. Саба Җәмигъ мәчетендә Казандагы Саба якташлары иҗтимагый оешмасы теләктәшлеге белән уздырылган дини бәйгедә призы урын алучылар. Олы Шыңгар урта мәктәбеннән Самат Мөбәрәковны азан әйтергә, Явлаштаудан Фируза Ярмиеваны, Югары Симиттән Диләрә Шәйехованы вәгазь сөйләргә чакырды. Укучылар өчен Саба мөхтәсибәте викторинада әзерләгән иде. Сорауларга дөрес җавап бирүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Аннары Саба гимназиясе укучысы Разат Яруллин акшам намазына азан әйтте. Җимеш һәм су белән авыз ачкач җәмәгать намазы укылды. Намаздан соң ифтар мул сыйлы табын артына күчте. Ахырдан күмәкләшеп дуга кылу белән укучылар өчен ифтар тәмамланды.